Йылдыз Миңнуллинаның шигърияткә мәхәббәте мәктәп бусагасыннан башлана. Хади Такташ иҗаты белән канатланган кыз үсмерлек чорында үзе дә шигырьләр яза башлый. Калептә яшьләр һәр татар кешесе белергә тиешле мәгълүматларны бер-берсеннән өйрәнә, үзенең офыкларын киңәйтә ала дип бүлешә Йылдыз. Безнең ничек әдәбиятчылар әдәбиятны өйрәнә инде, музыкантлар музыка өлкәсен өйрәнәләр һәм шулай дәвам итә инде. Болай аралашканда без бер-беребезне баетабыз. Калепнең тарихы Казанның Җиһанов исемендәге консерваториясеннән башлана. Яшь музыкантларга белем бирүче Гүзәл Сәгыйтова аларның музыка дөньясында гына кайнауларын күреп, шигърият белән таныштырырга уйлый һәм киресенчә. Үткән елны март ахырында консерваториядә түгәрәк өстәл булды. Татар җыр сәнгатенә кагылышлы. Нәкъ менә шушында без нидер фикергә килдек. Апрель аенда безнең группа барлыкка килде. Май аенда беренче Илмир Низамовка багышланган кичәне үткәрдек. Калеп проекты барлыкка килгәч, җыен үз яңалыкларын социаль челтәрләрдә генә элеп бара. Бүген исә аларның мөстәкыйль сайтлары ачылды. Укучыларга ул яңа гына тәкъдим ителсә дә, калепчеләр аны күптән әзерләгән. Сайтта ал хәбәр, танышу, яңа әсәр, фикер, мирас һәм башка сәхифәләр эшли. Сәнгатьчеләр, татар иҗатчылары үз әсәрләрен урнаштыра ала. Төп шарт әсәрнең сыйфатлы булуы. Калеп проекты кысаларында Камал театры артистлары Кафе Шарур исемле спектакль эскизын әзерли. Ул Һөнәр плюс яшь режиссура лабораториясендә катнашкан 4 әсәрнең берсе. Эскизны куйгач, ничек халык кабул итәр икән һәм андый пьесалар кирәкме икән? Минем мәсәләм үземнең дә бер төрле фикерем түгел. Шуңа күрә халык белән бергә, яшьләр белән аралашып, бу драматургияны укып, без аларга да укырга тәкъдим иттек һәм укып бергә аралашасы килгән иде. Ничек сез бу яңа драматургиягә карыйсыз дип. Яшь аудитория ул безнең өчен бик мөһим нәрсә. Яшьләр өчен спектакльләр бик күп. Хәзерге көндә репертуарыбызда да, залда бик күп яшьләр һәм гомумән нәрсә белән нинди сулышлар, нинди фикерләр йөри менә шушы катламда. Сайтта яңа гына табадан төшкән иҗат җимешләрендә матбугатта яңгыраган фикерләрне дә табып була. Очрашып, күрешеп алу алар өчен иң мөһим вакыйга. Калеп яңа буын җыены чираттагы очрашуларга әзерләнә. Февраль башында тамашачыларны Кафе Шарур эскизы нигезендә заманча драматургия турында әңгәмә, февраль ахырында җырчы Айрат Имашев белән очрашу көтелә. Керү бушлай. Рания Садыкова, Антон Королёв, Яңа гасыр каналы.